Нагайбәкләр, алар чукындырылган татарлар. Арча төбәге астыннан алып китеп Минзәлә өязенә алып баралар. Башта алар шунда яшиләр. Шунда Нагайбак крепостен төзиләр. Шунда казаклар булып хезмәт итәләр урыслар белән бергә. Алар бик яхшы сугышчылар булалар. Алар 1812 елда Парижга хәтле барып җитәләр. Шул урыс гаскәрләре белән сугышып, Парижда җиңүчеләр өчен парад ачыла. Шул парад ачканда иң беренче гаскәрләр булып Нагайбак татарлары җибәрәләр. Сәлам хатлары җибәрдем аппагым, Париж, Париж, Парижларга җитсен дип.